Исәмесез эфирда Татарстан хәбәрләренең узып баручы елдагы ахыргы чыгарылышы тапшыруда 2023-кә йомгак ясарбыз һәм яңа елны ничек каршылау мөһим икәнлеген дә сөйләрбез. Студиядә Фәнис Камал эшли. Яңа ел алдыннан Яшел Үзәндә яшәүче күп балалы гаиләләрнең хыяллары тормышка ашты. Бүген шәһәр читендәге микрорайонда 56 шәхси йортка газ бирделәр. Халыкны зәңгәр ягулык белән тәэмин итү өчен 3 чакрымнан артык турба сузарга туры килгән. Владимир Путин тәкъдиме белән тормышка ашырылучы өстәмә газлаштыру программасы буенча бу бушлай эшләнә. 2024 ел Россиядә гаилә елы дип игълан ителде. Аңа аяк басканда йортларга газ кертелүе икеләтә бүләкти микрорайонда яшәүчеләр. Ура! Яңа елның зур бүләге Яшел Үзән шәһәре читендәге яңа микрорайонга табигый газ тоташтыру тантанасы бу. Зәңгәр ягулык федераль өстәмә газлаштыру программасы буенча бирелә. 3 километрда 100 метр труба салынды, 5 урамны ул тәшкил итә. Бында 76 йортка газ трубасы җир границасына хәтле китерелгән. Таловлар гаиләсе бу микрорайонда 4 ел элек йорт салган, 3 бала үстерәләр. Өйләре якты, иркен, җылыту өчен электр энергиясеннән файдаланганнар. Максимально у нас были платежки по 15 тысяч. Кыш айларында электр энергиясе өчен аена 15 мең сумга кадәр түләргә туры килде. Без акчаны янга калдырырга тырыша идек инде. Шуңа өйдә салкынча булды. Микрорайонны газлаштыралар икән дигән мәгълүмат таралгач, шатландык һәм беренчеләрдән булып гариза яздык. Бу микрорайонда 56 йортка газ тоташтырдылар. Аларның һәммәсендә дә күп балалы гаиләләр гомер итә. Якты, җиңү, йолдызлы, судны сүчләр һәм Екатерина Ашарина урамнарында яшәүчеләр өчен бәйрәм бүген. Провели газ, это действительно очень удобно. Бу безгә яңа ел бүләге. Газ булгач шундый уңайлы, рәхәт, ашарга пешерәм дисәң дә тиз була, суны җылытуы да ансат. Владимир Путин тәкъдиме белән гамәлгә ашырылучы өстәмә газлаштыру программасының вакыты шикләнмәгән. Татарстанда эш алга таба да дәвам итәчәк. И у нас в республике 90 киләчәктә дә бу юнәлештә хезмәт куячакбыз. Башкача мөмкин дә түгел. Татарстанда елына 3 миллион квадрат метр торак төзелә. Туктап калырга ярамый. Әлеге микрорайонга газ кертү өчен ел ярым вакыт кирәк булган. Бу программа ул бик кирәкле. Без бу программа буенча эшлибез районда. Без бик рәхмәтле безнең раисыбызга, Рустам Нургалиевичка. Газлы булу җылылык белән тәэмин итү генә түгел, акчаны янга калдыру мөмкинлеге дә. Пользуйтесь этим. Республикада газлаштыру программасы алга таба да башкарылачак. Табигый байлыктан файдаланыгыз, шул ук вакытта аның өчен түләргә онытмагыз. Бессрочная программа. Россиядә өстәмә газлаштыру программасында катнашучы ярты миллион гаилә зәңгәр ягулык белән тәэмин ителде. Хәзер аларның өйләрендә җылы. Бу программаны тормышка ашыруда финанс кыенлыклар юк. Татарстанда өстәмә газлаштыру буенча 26 мең гариза кабул ителгән, 21 мең йортка газ үткәргеч сузылган, 16 меңенә зәңгәр ягулык кергән. Яшел Үзәннән Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бәйрәм алдыннан Татарстанда булытлы булачак, синоптиклар кар явын фаразлый. Бүген төнлә һава температурасы -12-гә төшә диләр. Юлларда Россияның Европа территориясе төньяк көнбатышыннан килгән циклон нәтиҗәсендә республикада кар һәм җипшек кар явы ихтимал. Көньяк районнарда яңгыр да булырга мөмкин. 30 декабрьдә кайбер районнарда туман, 31 декабрьдә буран чыгуы бар. Көндез температура 0-га кадәр күтәреләчәк, юлларда урыны белән көчле бузлавык фаразлыйлар. Яңа ел киче карлы булачак, 12 градуска кадәр суыта. Гыйнварның 1-нче атнасында кабат зәмхәрир суыклар килә. Төнлә температура 20-25, кайбер районнарда 30-га кадәр төшәчәк, көндез -15-20 тирәсе торачак. Россиядә ил президенты вазифасына кандидатлар өчен имза җыю дәвам итә. Үзәк сайлау комиссиясе мәгълүматларына караганда, ил башлыгы булырга 33 кеше теләк белдергән. Алар арасында парламент партияләре вәкилләре дә бар. Әйтик, КПРФтан Николай Харитонов, Новые Людидан Владислав Дованков, ЛДПРдан Леонид Слуцкий. Владимир Путин үз-үзен тәкъдим иткән. Шуңа күрә аның тарафдарларының 300 мең имза җыясы бар. Бүген Татарстан Дәүләт Советының Мәрхәмәт, Милосердие берләшмәсе хатын-кыз депутатлары Владимир Путин өчен имзаларын куйды. Бу эш илдә 20 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Яңа ел мөгъҗизалар чоры диләр. Без дә бәйрәм алдыннан СВО зонасында батырлык күрсәткән якташыбыз Айнур Сафиуллин белән очраштык. Аңа махсус операциядә күрсәткән кыйлыгы өчен Россия герое исемен бирделәр. Декабрьдә Владимир Путин алтын йолдыз медален тапшырды. Хәрби СВОның беренче көненнән катнаша. Бу атнада ул туган шәһәре Казанга ялга кайткан иде. Казанда айзак булмадын, бик матур айган.
Бик теләпчән, аз сүзле һәм артык тыйнак. Хәтта безнең белән очрашуга да герой буларак медальләрен тагып формасыннан түгел, гади Казан егете буларак килде Айнур Сафиуллин. Туган шәһәренә ялга кайткан вакытын башкала бик үзгәргән, яңа елга бизәгәч тонырлык та түгел ди. Видите эту красоту, очень приятно. Бу матурлыкны күрү күңелгә рәхәтлек бирә. Сагынып кайткач, туган ягымда күптән булмагач, монда торган вакытның һәр минуты кадерле. Такое тепло в душе. Хәрбиләр юлын сайлавында әтисенең роле зур булган. Ул Әфганстанның хәрби хәрәкәтләр ветераны. Кичкенәдән үк ватанпәрвәр булып тәрбияләнгән Айнур да мәктәпне тәмамлауга армиягә китә. Аннан кайткач, Мәскәүнең хәрби училищесына укырга керә. Алтын медаль белән тәмамлый. Кремль курсанты була. Сейчас служу в Амурской области. Хәрби частем Амур өлкәсендә, анда училищедан соң җибәрделәр. Хәзер 3 еллап пехота гаскәрләрендә хезмәт итәм. СВОга да шушыннан киттем. Батырлыгы турында ачылып сөйләргә яратмый герой. Минем урында һәркем шулай эшләр иде ди. Айнур Сафиуллин штурм отряды белән бер авылны азат итүдә катнашкан. Хезмәттәшләре белән 3 сәгать дәвамында дошман һөҗүменә каршы торганнан соң җиңеп, бөтен егетләрен дә исән-сау алып кайта. 2 взводны тормар итәләр, 8 кешене әсирлеккә алалар. И не только это мой подвиг, я вот такой. Нет, это подвиг всего моего подразделения. Бу минем генә батырлык түгел, барлык солдат офицерлар тырышлыгы. Без үзебезгә йөкләнгән эшне тиешенчә башкарып чыктык. Бары шул гына һөҗүмгә каршы торганда яраланып, госпитальдә яттым. Соңыннан кабат командам янына кайттым. Капитану Сафиуллину Айнуру Альбертовичу. Декабрь айында Владимир Путин Айнур Сафиуллинга алтын йолдыз медален тапшырды. Ил башлыгы кулыннан шундый бүләк алуы зур дәрәҗәле Россия герое. Об этом, наверное, каждый только мечтает. Бу һәркемнең хыялыдыр миңа калса, мин дә бу турыда хыяллана идем. Теләгем чынга аштым. Батыр булу ул медаль тагып йөрү генә түгел, аның өчен ватанпәрвәр булырга, туган илне саклауда үз-үзеңне аямаска кирәк. Башкалага ялга кайткач, герой һәм аның гаиләсе белән Рөстәм Миңнеханов та очрашты. Татарстанны сагындым ди Айнур Сафиуллин. Бәйрәм уңаеннан барлык якташларының да теләкләре чынга ашуын һәм ир-егетләребезнең исән-сау әйләнеп кайтуын теләде. Барлык Татарстан халкына сәламәтлек, бәхет, шатлык телим. Индилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бу көннәрдә СВО зонасыннан отпуска республикага йөзләгән хәрби кайттауларның якыннары яңа елга берни белән дә алыштырып булмый торган дөньядагы иң кадерле бүләкне алучылар. Өлешчә мобилизация буенча киткән ирләре, уллары, әтиләре бәйрәм төнендә дә, аннан соңгы елларда да янәшәләрендә булачак. Шундый гаиләләрнең берсе Питрәч районы Качак авылында яшәүче Владимировлар белән Рания Абдрахманова аралашып кайтты. Как дела в школе? Да нормально все. У тебя как работа? Все хорошо. Соскучился. Я. Еш яңгырый торган гадәти сорау ата-анасы һәм кайгыртуы белән сугарылган. Бу көннәрдә Дмитрий Владимиров аларны балаларына телефоннан түгел, күзләренә карап бирә ала. Дмитрий өлешчә мобилизация башлануга беренчеләрдән булып махсус хәрби операция зонасына китә. Шуннан бирле бу гаиләнең икенче тапкыр бергә җыелуы. Ялы нинди вакытка туры килгән бит? Елның иң могҗизалы, якын кешеләрне бергә җыя торган бәйрәме яңа елга. Мондый көнне газиз кешеләрең белән бергә уздыру икеләтә шатлык ди Ират. С семьей встретиться — это очень большой праздник. Гаилә белән күрешү ул үзе бәйрәм инде. Мондый озак вакытка аерылышудан соң бигрәк тә. Бер яктан китмәгәндә, аерым узган айлар булмаганда кебек. Хәзер хатыным, балаларым, туганнарым янында булу үзе кыйммәтле бүләк. Яңа ел көннәрендә икеләтә күңелле. Оказался дома, это уже как бы для меня ценно, встретиться с детьми, с женой. Әтиләре кайтуны балалар бигрәк тә зарыгып көткән, яныннан китмиләр дә. 19 яшьлек Егор бу вакыт эчендә машина йөртергә өйрәнергә укырга кергән. 12 яшьлек Лиза укудагы уңышлары белән сөендерә. Я была дома. Әти кайтканда мин йоклый идем, йөгереп чыгып кочакладым. Ул өйдә вакытта без глобустан төрле илләр, шәһәрләр карарга яратабыз. Әти киткәч глобусны күрәсе дә килми иде. Хәзер аны яңадан кулыма алдым. Папа вернулся недавно. Әти әле күптән түгел генә кайттым. Аның яныннан китмибез дә, кызыксынабыз, сорашабыз. Ялга кайтуын көттек, гаиләбезнең яңа елга бергә җыелуына шатланып туя алмыйбыз. Семья в сборе. Естественно, это такая большая радость. Гадәти чәйшүләрдә бу көннәрдә Владимировлар өчен аерым мәгънәгә ия. Гаилә түгәрәк. Күптәнге гадәтләре буенча яңа ел табынын да бергә әзерләячәкләр. Для нас Новый год всегда семейный праздник. Яңа ел безнең өчен һәр вакыт гаилә бәйрәме. Моңа кадәр аны дүртәү каршылый идек, өстәлне дә гел бергә әзерләдек. Ирем ризык пешерергә булыша иде. Шуңа быел бәйрәмдә бергә булуыбыз минем өчен иң зур бүләк. Для меня это вообще подарок очень большой, то, что он приехал.
Дмитрийның кыска вакытлы ялы мәктәп каникуллары белән бер вакытта бетә. Тиздән ул кабат хәрби бурычын үтәргә китәчәк. Питрәш районыннан Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәйтова, Яңа Гасыр каналы. Яңа ел табынын ничек әзерләргә, аждаһа елын каршы алганда нәрсә ашарга ярый һәм ниләрдән тыелып торырга кирәк? Ашсу осталары сүзләренчә, бәйрәм табынында ит ризыклары, яшелчәләр, җиләк, җимеш, үләннәр дә булырга тиеш. Яңа ел символы ачык төсләрне ярата диләр. Шуңа продуктларны сайлаганда аларның кызыл, яшел һәм әфлисун төсендәгеләренә өстенлек бирү мөһим. Шундый ризыкларның берсен ашсу остасы белән хәбәрчебез Салия Сабиров да пешерде. Ел уңышлы үтсен өчен бәйрәм табыны аждаһаның күңеленә хуш килергә тиеш. Өстәл түрендә ит ризыгы булса, яңа ел символына бу һичшиксез ошаячак. Ул яшелчәләр дә ярата, аеруча әфлисун төсендәгеләрен. Тәмләткечләр, әйтик, кызылборы, җимбир, сарымсак күбрәк булган саен яхшырак. Ашсу остасы Булат Сәхәпов ит белән кабак буламыгын пешерергә тәкъдим итә. Тиз пешат рано инде. Как сказать, много усилий не надо. Тиз генә вакладың, духовкага куйдың, үзең эшләреңне карыйсың анда. Үйләрне җыештырасың, икенче салатны ясыйсың. Яңа ел алдында эшләр күп бит инде. Кабакны турыйбыз, соңрак алтын төскә кертеп кыздырыр өчен суганны да әзерләп куябыз. Яңа ел табынында сезнең гадәттә нинди ризыклар була? Вот это блюдо будет. Оливье, сет под шубой инде шулар. Һәм зур бәлеш. Кабакка сарымсак, розмарин, сыер мае, тозбырыч салып, пешәргә куярга кирәк. Ул арада ит кисәген һәр яклап берничә минут кыздырабыз. Аждаһа кызыл ит, казүрдәк ярата. Менә куяннан әзерләнгән ризыкны табынга кую аждаһаны рәнҗетергә мөмкин. Чөнки риваять буенча яңа ел символы бу хайванны бәладән коткарган була. Бәйрәм кичендә тавык итеннән дә баш тарту зарур. Суганны монда. Кабакны үзенә сарымсак белән бергә салабыз. Кабакны салганда әз генә җылтып алабыз. Итнең 5 прожаркасы бар, бу прожаркасы медиум. Һәрбер кеше үзенә караганда әз генә тота алды. Духовкада нинди кирәк прожаркасы. Әзер ризыгыбыздан авыз итеп караганчы ашсу остасы Булаттан яңа ел табынына нәрсәләр куяр идегез дип сорадык. Лимон. Токмачлаш. Күрдек. Мандарин. Мушкышмак. Яңа ел табынына елда әзерләнә торган ризыклар, оливье, тузлы балыклы салат һәм дерелдә үктә куярга мөмкин. Көнчыгыш мифларында аждаһа татулыкны һәм тынычлыкны саклый, милли ашларны да ярата. Өстәлдә әфлисун һәм мандариннар да күп булырга тиеш. Алар муллылыкны чагылдыра. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бу көннәрдә һәркем узып баручы елда булган вакыйгаларны кабат исенә төшерә. Уңыш һәм ирешелгән максатларын барлый, яңа елга планнар кыра. Мин мәсәлән быел үземнең максатларымны чынга ашырдым, тик аларны сезгә әйтеп тормыйм. Әтием язучы Захит Мәхмүди сүзләре белән шуны әйтәсем килә. Мактасалар мин хурланам, хурласалар мин мактанам. Ә менә хезмәттәшләрем сөйләргә әзер. ТНВның яңалыклар редакциясендә эшләүчеләрнең төрле вакыйгалары бик күп. Алар турында яраткан тамашачыларына үзләре сөйләр. Гомумән ел бик әйбәт булды, әлхәмдүлиллә. Менә ахыры елның шундый шатлыклы булды, көтмәгәндәй. Мин Татарстанның атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникация хезмәткәрләре исеменә лаек булдым. Мин бик шат, коллегаларыма бик зур рәхмәт, яңа еллар белән. Бу елгы ел минем өчен ул сәяхәтләргә бай булды. Эштә мин татарлар яшәгән бик күп төбәкләргә командировкага бардым. Шулай ук гаиләбез белән без илебезнең тарихи урыннарын, Байкал күлен һәм Эльбрус тауын барып күрдек. Быел мин беренче тапкыр командировкага чыктым һәм әлеге сәфәрләр берәү генә дә түгел, икәү булдым. Әстерхан һәм Курган өлкәләренә барып кайттык һәм кайда гына булмасаң да гел татарларның бердәм һәм дус халык икәнен аңлыйсың икән. Чыннан да бу ел вакыйгаларга бик бай булдым. Әгәр дә эш турында әйтсәк, миңа бераз җитдирәк, катлаулырак темаларны шанып тапшыра башладылар. Инде шәхси тормышка килгәндә, мин бу ел көз гаилә курдым. Шуңа күрә бу ел шундый бәхет, шатлыкларга бай ел булды дип әйтәсе килә. Күп эшләсәк тә, ялтырга да
вакыт табабыз. Мин сәяхәт итәргә яратам һәм быелгы зур хыялымны чынга ашырдым. Алтайга барып кайттым. Анда искиткеч матур табигать. Мин яраткан таулар һәм анда көч куя җыеп кайттым. Киләсе елда бар кешегә дә күбрәк сәяхәт итәргә, яңа эмоциялар тупларга телим. Куян юлы гомумән минем юлым, шуңа күрә мин аңа бик күп өметләр баглаган идем. Аларның күбесе тормышка ашты. Мәсәлән, быел мин үземә фатир сатып алдым. Аннан мин Новости Татарстаны тапшыруын алып бара башладым. Ләкин бер хыялым әлдә менә чынга ашмыйча калды. Кияүгә чыгырмын дип уйлаган идем, ләкин менә чыкмый калдым. Шуңа күрә менә киләсе аждаһа елында инде бу хыялымны тормышка ашырды дип ышанам. 2024 ел Татарстанлылар тормышына бик күп үзгәрешләр алып килергә мөмкин ди астрологлары. Бу Плутон планетасының сукыяр йолдызлыгына күчүе белән бәйле. Соңгы тапкыр әлеге күренеш 250 ел элек булган, киеренкелек тә, үсеш тә күзәтеләчәк диләр. Завод предприятиеләрдә эшләүчеләрне хезмәт хакы акрынлап арта барырга мөмкин диләр. Киләсе елда узачак халыкара чаралар республиканың дөнья күләм данын тагын да ныгытырга тиеш. Астролог, нумеролог кебек белгечләр, икътисадчылар аждаһа елын нинди дип күрә? Аларның фаразын Рүзәл Шәрипов тыңлады. 2023-тән 24-кә аяк басабыз. Без елда шушы соннар үзгәрешен кичерәбез. Киләсе елның барлык соннарын да кушсам, 8 килеп чыга. Әлеге билге безгә киләсе елда нәрсә вәгъдә итә? Икътисадта, сиясәттә нинди үзгәрешләр көтелә? 8 шиксезлек билгесе ди астрологлар. Аның тормышта киеренкелек барлыкка китерү ихтималын әйтәләр. 2024-тә Плутон сукыяр йолдызлыгына күчәчәк. 250 елга бер тапкыр күзәтелә торган бу вакыйга үзе белән яңалыклар алып киләчәк. Фән һәм технология үсеше, үзара мөнәсәбәтләрнең үзгәрүе көтелә. 2024 елда Сатурн дигән планета безгә яңа сынаулар алып мөмкин. Сатурн планетасы бик авыр, каты, шикли торган планетасы. Безгә бу елда авырлыкларга бирешмәскә, тырышырга һәм позитив белән карарга. Икътисадчылар исә халыкның кереме киләсе елда да артачак дип фаразлый. Быел республикада хезмәт хакы 18%-ка күтәрелгән иде. Кайбер товарларга бәя дә артырга мөмкин. Үзәкбанк бәяләрне артуын туктату өчен инде рефинансия ставкасын күтәрде 16%-ка кадәр. Димәк, безнең инде банклар кредитны бирәчәк кыйммәтрәк. Кредит алсагыз, сез шуны белергә тиеш. Менә финанс яктан грамотлы кеше инде, грамотлы кеше ул эшләгән хезмәт хакыннан тотала 25-30%. Аждаһа елында Россия президентын һәм Татарстан дәүләт советы депутатларын сайлаячакбыз. Татарстан халыкара дәрәҗәдәге 2 зур чарам киләчәк уеннары белән БРИКС илләре саммитын кабул итәчәк. Дракон, он такой мощный. Аждаһа көч, байлык билгесе. Шуңа без киләсе елда илдә байлыкны арттырачакбыз. Халыкара чаралар безгә ил дәрәҗәсендәге проблемаларны хәл итү мөмкинлеге бирергә тиеш. Татарстанда еллар буе тупланган ясалма акыл белән бәйле тәҗрибәбез дә үзен ниһаять эштә күрсәтә башларга мөмкин. Очередным полем битвы становится... Көндәшләр тарафыннан халкыбызның аңына тәэсир итү чаралары күбәерергә мөмкин. Провокациялар, ялган мәгълүмат биреп, алдаучылар артачак. Шуңа алдан ук аларга ышанырга ярамавын аңларга кирәк. Ни в коем случае нельзя поддаваться. 2024 елны шактый киеренке 2025 елга әзерлек чоры буларак кабул итәргә кушалар. Проблемаларга бирешмәс өчен үз эшеңә бикләнмәскә, рухи көчне сине аңлый белә торган якын кешеләр белән аралашып ныгытырга кирәк ди белгечләр. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Гадел Мендубаев, Рәмзли Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә яңа елны бер генә тапкыр каршы алмыйлар. 11 сәгать поясы булуын исәпкә алсак, шуның кадәр үк бәйрәм итәргә дә була. Әле искесе Кытай календаре буенча килә торганы да бар, һәм ул өстәл әзерләү, бүләкләр бирешүгә генә кайтып калмый. Татарстанда 170 милләт вәкиле яши, яңа елны каршылау юллары да, ырымнары да, бәйрәм табыны да шуның кадәр үк төрле. Берәүләр шушы чорда тормышларының мул булуын теләп, юллар башкара, икенчеләр күрәзәчелек итеп, булачак иренең нинди буласын да күзаллый. Бүген Әйдә Татарстан сәхифәсендә без төрле халыкларның юллары турында сөйлибез, милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына йомгак ясыйбыз. Безнең халыкта яңа елны каршылауның борынгыдан килгән гореф-гадәтләре юк, әмма чыршы бизәү, бүләкләр бирешү, бизәлгән атларга утырып котлап йөрү дисеңме, чит илдән кергән бәйрәм үзебезнекенә әйләнде. 20 башларында, мәсәлән, шул Фәхри Самагиев, Ак юл балалар журналының мөхәррире бит инде үзе чыгара, ул балалар өчен ялкалар оештыра, бүләкләр бирә. Менә ул үзенә күрә бер төрле татарның зыялы катламның балаларны татар милләтендә, татар рухында тотарга теләп, Европа шарак булдырырга теләп, менә
шундый бер төрле инструмент буларак куллана башлый безнең татар. Ат бизиләр. Кыш баба әйтгәндә килә торган елның фигуралары менә быел әждаһа еллары ясадылар, ул иределәр яңадан ясап киләләр хәзер. Милләттәшләребез бу бәйрәмне үзенчәлекле итеп милли төсмер белән үткәрә. Бәйрәм табынында каз урын ала. Мине сөендергәне шул, менә бөтен Татарстан, бөтен Казан хәзер бит татарның казы белән яңа ел каршылый. Әлбәттә, кемдер әйтә инде, ул теге менә Америкадан килде, алар бит инде дин благодарениягә күркә әзерлиләр дип. Ни эшләп аннан керсен җаным? Татарның казы бит инде ул иң затлы ризыклар иде, элек-электәннән. Бурятларда яңа елны каршылау гадәте борынгыдан килә, аны февральдә билгеләп үтәләр. Декабрьдә иң узын төн, иң кыска көн булганнан соң үз йолаларын башкаралар. Яңа ел хәзерлек шушы вакыттан башлана. Кояшны сәламләп учак ягалар. Это называется тойбур, то есть с помощью его мы камлаем в бубен, вызывая предков, спускаем их. Также есть такой инструмент бардак, когда предок спускается, чистит людей энергетически. В этот праздничный день идет почитание солнца. Бу бәйрәм көнне кояшны олылыйбыз. Күктә кояш булса, җирдә учак яна. Ул безне җылыта, безгә ризык бирә. Бабаларыбызны да олылыйбыз, аларга баш иябез, рәхмәтебезне җиткерәбез. Ул төрлечә булырга мөмкин. Хат язарга да була. Шулай ялкын рухын май белән сыйлыйлар һәм теләкләрен әйтәләр. Бу һәркемгә йортында үз җылы учагын булдырырга булышсын. Муллык, байлык, сәламәтлек алып килсен өчен эшләнә. Мари халкы өчен яңа ел шырык ел бәйрәме гыйнварның 1нче яртысында билгеләп үтәләр. Бу көнне сарыкны аягыннан тарту гадәте бар, 2нче ел урышым булсын өчен шулай эшләнә. Ишек алдыннан итек ыргытсалар да аптырый торган түгел. Элек-электән кызлар кайсы тарафка кияүгә чыгып китәсен, аяк киеменең бармаклар очы яткан юнәлешеннән карап фаразлаган. Юрауларның күп төрле ысулларын сынаганнар. Бәйрәмнең тагын бер үзенчәлеге яшьләрнең танымаслык итеп төрле киемнәргә киенеп өйдән өйгә йөрүләре. В какой дом бы они ни появились, они с собой несут счастье. Алар йортка бәхет, байлык, уңыш алып килә дигән ышану яши, шуңа күрә аларны көтеп алалар. Үз сәләтләрен күрсәтеп, күңелләрен күрәләр. Показать свои умения. Символ козы – это символ плодородия, символ изобилия и благополучия. Охшаш ела рус халкында колядкалар. Бу борынгы бәйрәм Раштуадан Кашмануга кадәр үткәрелә. Элеккерәк чорда аңа нәкъ менә шушы вакытта әзерләнә башлаганнар. Иң әүвәл төрле киемнәрдән киенәләр, аннары йорттан йортка йөреп җырлар башкаралар. Хозяева должны обязательно дарить колядующих. Өйгә кереп җырлар башкаралар, ә хуҗалар аларны күчтәнәш белән бүләкләргә тиеш. Пешкән әйберме, баллы әйберләрме, акчада биргә мөмкиннәр. Ничек җырлыйлар инде, аңа да карый. Хуҗаларны мактарга онытмаска тиешләр. И угощение было щедрым. Шулай ук багу йоласы да бар, итек ыргытып, суга йөзек салып, күзге белән әрдәнәдәге утынны сайлап. Полено из поленницы вытаскивали. Утын шома булса, кияүдә яхшы күңелле матур була. Ботаклы булса, бик үк чибәр түгел, холкыдан начаррак. Бу вакытта багу иң дөресе дип саналган. Кызлар урамга чыгып беренче очраган кешедән булачак иренең исемен әйтергә сораган. Для того, чтобы первого прохожего спросить имя. Бу йолаларны яшь буынга җиткерәләр. Ышаналармы, юкмы, кызык өчен генә үтиләрме? Монысы инде яшьләрнең үз эше диләр. Иң мөһиме алар үз халкының йолаларын белеп үсә. Гөлназ Айветдинова, Вероника Гайнетдинова, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казан Кремлендә балаларга Кыш бабай төше дигән спектакль тәкъдим иттеләр. Аны шәһәрнең заманча сәнгатькә ярдәм фонды оештырган. Нәниләр Кыш бабай, Кар кызы һәм әкият геройлары белән бергә төрле маҗараларга юлыкты. Урамда салкын булганда карамастан балалар биеп җырлап күңел ачтылар. Нәниләрнең хис кичерешләрен Инзилә Хөсәенова күреп кайтты. Яңа ел мөгъҗизалар чыра, ә аның төп герое Кыш бабай. Бүген балалар әкият дөньясына чумып, аның нинди тылсымлы төш күрүен карадылар. Эштәлек буенча Кыш бабай дөньядагы барлык яманлыкны бер шар эченә җыя, ләкин шаян, шук бер малай аны ялгыш төшереп вата. Спектакльдә барлык вакыйгалар да шушы ике персонаж тирәсендә барды. Шүрәле, су анасы, аждаһа һәм Кар кызы проблеманы чишү юлларын эзли. Чөнки бәйрәм алдыннан барлык балалар да яхшылык һәм мөгъҗизага өметләнә. Коткардык Кыш бабайны, Аллага шөкер. Җылы булды.
Аларга да безгә дә. Һәм алар монда карап торып, кычкырып утырдылар, безнең белән бийделәр һәм безгә шат булды аларны күрергә. Начар ишетүче балаларга спектакльне ишарәләр телендә аңлаттылар. Шул рәвешле мөмкинлекләре чикле балалар да әкият һәм тылсым дөньясына чумды. Өйне суга батырганчы, чап каршыма, күрен! Кыш баба чыкты, менә шәдә рәхәт. Киш бабай, суонасы, драконны күрдем. Урамда салкын, но домой неохота. Монда кызык. Спектакльне 30 декабрь көнне шушы ук урында күрсәтәчәкләр. Тамашалар 3-тә, 5-тә һәм кичке 7-дә башланачак. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. ТНВ каналы Яңа ел кичендә тамашачылары өчен махсус бәйрәм программасын тәкъдим итәчәк. Кичке 7-дә баш ваткыч, 9-да җырлый гәле тапшырулары башлана. Татарстан 2023 елны нинди нәтиҗәләр белән тәмамлый? Бу сорауга җавапны кичке 10-да эфирга чыгачак документаль фильмны карап белергә мөмкин. 11-нче яртыда Әйдә кайт кыш бабай мюзикл башлана. Ул Яңа ел тылсымчысының 2000 елда йокыга китеп, 24 елдан соң уянуы турында. 12 туларга 10 минутта ТНВ-да Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановның бәйрәм мөрәҗәгатен күрсәтәләр. 5 минуттан Россия президенты Владимир Путин чыгыш ясарга тиеш. Сәгать уклары 12-не сукканнан соң Яңа ел концерты да башланачак. Ул татар һәм башкорт эстрадасы артистларының иң танылган җырларыннан тора. Безнең канал елның иң сихри вакытында тамашачыларны төне буе сөендергә әзер. Быелның соңгы эш көне хәбәрләре шундый булды. Безнең тапшырудан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәдис Гарипов җиткерер, мин исә сезнең белән сау булышам. Яңа елда яңа уңышлар, сәламәтлек, бәхет һәм яхшы хәбәрләрнең күп булуын телибез. Сәламәт булыгыз. Проверьте аллергию на конфеты и мандарины. Скидка до 24% на новогодний аллергокомплекс, а также море других подарков в Гемотест. Матурлыкның барлык төсләре һәр вакыт синең белән. Татар яулыклары, милли бизәлеш һәр вакыт синең белән. Казан шәһәре, Каюм Насыйри урамы, 11-нче йорт. Холодильник нужен? Подпишись на газету «Республика Татарстан». Предъяви квитанцию, участвуй в розыгрыше, забирай призы. Двухкамерный холодильник, морозильная камера, сумка-термос за подписку на полугодие. Индекс подписки смотри здесь. Күппрофильле медицина үзәге «Эра», наркология, психиатрия, аноним рәвештә. Казан шәһәре, Восстание урамы 92. Салават юлга кузгала. 6 гыйнвар Самара, 7 Тольятти, 8 Түбән Кама, 9-нан 13-на кадәр Казанның 12 концертлар залы, 14-15 гыйнварда Яршаллы. Яңа елны Салават хитлары белән каршалыгыз. Концертны оештыручы ООО «Театр песни Салават». Огарайын 105-16-936-935 яшькә 6+. Бердәм Россия татарстанлыларны якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Исәнлек, саулык, иминлек тели. Бергә без барлык авырлыкларны да җиңеп чыгачакбыз. Огромный ассортимент портьерных тканей. Феерия, Тукая 58. Исәнмесез, студиядә Рәдис Гарипов. Татарстанда киләсе тәүлектә явым-төшем бераз артачак, һава торышы тотрыксыз була. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Татарстан Республикасының яшьләр эшләре буенча министрлыгы цифрлы психологик ярдәм хезмәтен тәкъдим итә. help-online-rt.ru порталына кереп, онлайн режимда түләүсез югары квалификацияле психолог киңәшләре сезнең өчен. Сез ялгыз түгел, ярдәмгә янәшә. Яндекс погода мәгълүматлары буенча, Биектау, Арча һәм Кукмарада болытлы кар ява. Температура көндез 5-7, төнлә 7-10 градус салкын. Буа, Опас һәм Тәтештә дә болытлы. Көндез 1 градус җылы, төнлә 1 градус җылыдан 1 градуска кадәр салкын. Чистай, Нурлат, Яңа Шишмәдә көндез +1-дән -3-кә кадәр. Төнлә +1-дән -4-кә кадәр. Болытлы, урыны белән кар явачак. Яршаллы, Менделеевск һәм Әгерҗедә болытлы. Шулай ук кар көндез 6-дан
9-га кадәр, төнлә 8-дән 13 градуска кадәр салкын. Әлмәт, Азнакай һәм Урыссуда көндез 0,1 градус, төнлә 0,2 градус салкын, монда да кар яучак. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә һава торышы тотрыксыз. Зиядә болытлы, кар, температура көндез -4, төнлә -6 градус. Болгарда да кар көтелә, көндез +1 һәм төнлә 0 градус. Алабугада салкынрак, көндез -6 градус, төнлә -7 градус. Монда да кар вәгъдә ителәр. Казанда болытлы булачак, кар көтелә. Көндездә, төнләдә температура бер үк диярлек, 4-5 градус салкын. Атмосфера басымы нормадан түбәнрәк, ул төркемеш баганасының 741 мм тәшкил итә. Җил көнчыгыштан секундына 3 метр тирәсе. Дымлылык югары 94%, җирнең магнит кыры тыныч. Яңа ел төнендә синоптиклар һава шартлары үзгәрмәячәк дип фаразлый. Әлегә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам.